шушы авылда хәтта сыерлар да татарча белә. Ә белмәгәннәр, әйтик, дашкалары, машкалары өйрәнә. Бу авылның таулары аша Мәккәгә юл сузылган була. Монда инде күптәннән чүплеккә атылган, әмма икенче кат җан өрелгән Ленин портреты саклана. Бу авылда шишмәләр дистәләгән. Шуларның берсе иң хуш ислесе түгел, ләкин иң сихәтлесе. Бүген без Киркәледә. Бу атнада тәгәрмәшкә менә ни ияреп кайтты. 40 елга сузылган дуслык остаханәгә Ленин портретын илсәң, илһам бермә-бер арта икән. Үзебез шаһид булдык. Ленин безгә начар булмады инде. Мен митрып бәяләп булмый ул. Киркәле тауының иң югары ноктасына ничә минутта менеп җитәләр. Сынап та, санап та карадык. Шуннан да таулары бик биек булып чыкты. Үзебез менәргә дип карар кылган идек. Таш кына димә, бай тарихлы карьерда берсеннән-берсе хикмәтле әйберләр табыла. Безгә шулай сөйләделәр. Менә хәтле балыклар чыга. Сихәт өстенә сихәт. Күкертле чишмә суы нәрсәдән давалый һәм аның тәмен инде икәүләп татып карадык. Суы да тәмле дип әйтеп булмый, ләкин бик нык сәламәтләндерә диләр. Киркәле таулары җыры ничек туган? Җыр тарихын монда бәян иттеләр. Киркәле авыл кайда, биек тау итәгендә, Тауларында сагынып кайда. читләргә китәмен дә. Ял итәргә килгәч, Гөлшат Зайнашева сокланып шушы тауларга карап торгандыр. Киркәле авыл кайда, Биек тау итәгендә. Шулай итеп без килеп җиттек чырларга кергән атаклы авылларның тагын берсенә, аңлавыгызча, Биектау итәгенә сыенган Киркәле авылына. Менә без инде шактыйдан карап барабыз. Юл буйлап ике ягыбызда да тауда тау. Без таулар арасыннан серпантиннан барган кебек барабыз. Лениногорский районы гомумән шундый биек тауларга бик бай булып чыкты һәм бүтән һәр тауны күргән саен бу Киркәледер инде дип. Мин инде уйлыйм, ул шулай буеннан буена аждаһаның шундый кабыргалары булган бит. Нәкъ менә шундый таулар булып бара, сузылып буе белән. О, ниһаять еракта күренеп тора Киркәле дигән язу. Ләкин бу әле җырда җырланган шулкадәр биек түгел, ләкин уфукта күренеп тора. Әнә тегендә биегрәк күренә. Җырларда җырлана торган бу авылны барып күрәсе килү теләге күптән бар иде. Чынлап та шундый биек микән таулары, чынлап та шундый күп микән чишмәләре. Таулары да сынатмады, шишмәләре дә. Ә кешеләре гомумән күңелне яулады. Кем бу? Ленин бабай. Ә ничек аны алып куйдыгыз Ленин бабайны? Бу чүплектә яталар иде, радио приемда эшләгәндә алып кайттым. Ничә ел инде бу картина монда әйләнеп тора? 40 ел тора торганнар инде монда. Бер урында. Илһамландырамы? Әзерәк. Соң килгән кешеләр дә шулай карап китәләр инде. Ә Ленинга ниндирәк мөнәсәбәттәсез? Ленин безгә начар булмады инде. Ә тегендә нинди хатын-кыз портреты эленеп тора? Әнә җырлап тора, микрофон тоткан килеш. Туганыгызмы әле? Әнә тегендә. Менә бу. Бер туганыгызмы әле ул? Яшь Юк, бу яшь вакытта тәмәт уже бер чүплектән табып кайткан. Кешеләре дигәннән 70 төрле һөнәр беләләр монда. Менә шундый затларның берсе илһамчысы итеп Ленин бабайны сайлаган. Бик гармонияда яшиләр һәм эшлиләр икесе бергә. Күренеп тора. Кумганнар битендә мен моны бер 12 яшьтән бирле ясыйм инде мен кумганнар. Ә кем өйрәткән эш бу? Бу бит нужа. Нужа өйрәткән. Нәселдән килә сезне. Юк, әтәйне белмибез без. Әтәй дигән сүзне ишеткән дә юк. Сугышта үлгән. Моны ничек ясыйсыз? Моның өчен күпме вакыт китә? Нинди материал кирәк? Хәзер бит, пожалуйста, любой. Менә бу нинди материалдан эшләнгән? Бу бит менә кима калайыннан. Калайдан, әйме? Күпме вакыт эшлисез бер шушы комганны? Бер көн. Бер көн эчендә. 8 сәгать. Ә буларын зурракларын? Зуррак олар, бөтенесе дә бер инде. Ә моның механизмы ничегрәк соң? Менә мин монда күрәм станокларны, җайланмаларны. Монда бер нинди станок та юк, бер нинди станок та юк. Менә бу тиси бу просто монда кыйнарга, колай кыйнарга. Ана станогы мин утырып тора торган. Менә рәвеше шушы инде. Көне буе шакылдатып утыргач, өйдәгеләр башыбыз авырта дип шелтә белдермимме соң? Юк.
Элекере кинейлер билдиредир үйде отурганда. Ошолта дейпми? Ну бит инде оларга да файдасы бар. Элек кайда эшлейдигиз менә булай? Үйде ут юк, шорт юк, бер нәрсә юк бит ул вакытта. Күчтө кирәк әйме? Кеш дейин, кеш монда нестейин. Сугарга барып бергә суккалап утырырга бит инде. Физик күч булмаса эшлей дә алмыйсың моны. Кеш дейин, кеш монда несте юк инде. Баташ, скандал монда. Хәзер бит күздә күрмәй инде минем. Кирә булса өйрәтеп калдырасызмы? Монымы? Әйе. Yok. Nurra özü üreteyin de onu üretti. Kimge üretesin de onu. Kar. Rızgildey. Çoban tuylarına da bülekken iye bir emindim de onu. Niye? Bu yıl mı ne? Bulmadı biteli. Yarab kirəti yılğa ikini bilirsiz. Kilesi yılga bilmem indi yasap. Ulu vaxtı hatli yaşarga kire gel. Кіркілі ауылы қойда биік тау етегінде Тауларында сағынып қойдам, шитлерге кетемін де. Кіркілі таулары бейік болса да міне Туған жердің сүйген йорының құзларының қадірін берейік. О, инде авылга кирә жырлаган ек. Киркәле авылы кайда биек тау итәгендә. Шуннан да таулары бик биек булып чыкты. Үзебез менәргә дип карар кылган идек. Әйе. Бик тиз менәрбез кебек иде. Инде видеодан күренеп торадыр безнең никадәр биектә икәнлегебез һәм авылның идарәчеләре түбән икәнлеге. Монда шул кадәр урыны белән текә урыннар. О, менә бераз гына хәл ала торган бер ачыклыкка чыктык. Сәламәт тормыш алып барырга теләүчеләр, килегез, менегез, хикмәт. Иң биек нуктасында дисәм дә ялгышмамын дип уйлыйм. Без басып торабыз сезнең белән. Бу иң биек нукталар. Менә өскәрәк күрәсез, өскә күтәрелгән ул җирләре бар. Без уйлавыбызча шушы аның биек нуктасы. Күпме исәпләп чыгарсаң була ул? Үлчәгән кеше булмады, нишләптер. Без аны йөгереп тә менәбез. Ул биек тауны кирәк булганда. Балачак шушында менеп төшеп. Менәр өчен узак кирәкме? Юк, 5 минут. Түгел, 5 минут аякларыңа карап. Аякларың көчлерәк булса 3 минут. Синең белән менеп карарга 5 минут кызу без бит инде гел тауга менергә өйрәнгән. Зарлана кешеләрне алып килсәң, ай биек, монда авыр, йөреп булмый дип зарланалар да. Мин әйтәм, наоборот, шушыннан менеп төшеп йөрсәң йөрәгең нык була. Ниндидер һава торышы безнең якка килә икән, ул закка саклана. Эсселәр килә икән, ул зак. Салкыннар килә икән, ул зак. Кышкы көннәрдә бик еш кына бездә 30 градус салкын була. Ерак түгел бездән 18-19 километр ерак чакрым ераклыктагы Лениногорскида 16-17 була ул вакытта, бездә 30-30дан түбән градус салкыннар була. Менә шушы җирдә, именно менә шушы җирләрдә салкын була. Әле аның авылының бер башы белән икенче башында да аерыла һава торышы. Болгар белән биләрне нинди ташлардан төзегәннәр? Казандагы Курчак театрын, Кремль янындагы яр буен. Киркәле карьера ташларыннан булып чыктым. Заманында бөтен Татарстанга гына түгел, Россиягә, хәтта чит илләргә дә данлыклы булган карьер хәзер ничек яшәп ята? Бардык, карадык, йөрдек. Наил Абыйгалимов безгә аны күрсәтеп кенә калмады, фәнни яктан уникаль үслекләре белән дә таныштырды. Кыскасы, хәзер без ташны таштан айыра беләбез. 52 елда моны Трут армия солдатлар килеп, карьерның иң теге башында кол белән ручной чыгара башлап, шул юллар төзеп, Лениногорскине әлбәттә төзергә тотынган карьер инде бу. 58 елны инде уже аннарсын. Шушылай кисеп, электричество тартып, башта дизель генераторлар белән шул машиналарны эшләтеп, аннарсын 58 елны ут килеп, шул электрик машиналар белән. Мине 17 яшымнан шушында мендем мин. Әтигә ярып менгән идем. Шушында аннарсын бер күзне дә югалттым. 49 ел булды, 50 ел китте. Шушы карьерда эшлим. Ул инде менә бу Советлар Союзы таралгачтан теге предприятиеләр күпләр туктады. Бу да уже туктар хәлендә бу үзенә участок кына предприятие түгел. Шуннан соң монда караучылар, Наил, без хәзер пенсия каян китәбез, ничек чыгабыз? Аннары мин Казанга видениегә бардым.
Айтам, эшлей алсак, эшлей алабыз, давай үзебезгә расчетный счет ачып эшлик. Рабочийлар бик сукрана нәрсәкә эшләргә белмиләр. Шуннан соң расчетный счет ачтык та, шуннан берле эшлибез. Ну, авыр еллар бик авыр. 30 имәни безнең якташыбыз Тимеш авылында җирләнгән. Аның каберен тауып, иң беренче анарга саркофаг куйдык. Бу реставраторлар белән Казанның. Шул саркофагтар сыганарсың, шушы Болгар турында сүз чыкты. И булар хәзер ышанмыйлар. Казанның архитекторы Айдаров бугай. Аны алып килеп, шушында инандырып, Болгарны төзесәк, шушынардан гына төзеп булачаклыгына. И Болгарның манарасын куйдык. Болгарның манарасын куйганнар инде моны. Казанда күрде Шаймиев. Улар яңадан программа уйлап чыгарды. Киркәле карьерында ир егетләр белән бергә иң куеп 3-шәр смена хатын-кызларда эшләгән. Сугыш чорында бирегә әсир немецларны китереп эшләткәннәр. Авыл халкы аларны әле дә хәтерли. Алар үзләре ташны кисеп, шушы күргәнсездер зур машиналарда, станокларда ташны кисәләр. Хәзерге кебек механикалаштырылмаган, күбрәк куалдылар белән шул ташларны баталар тиешле размерда. Һәм инде даже кул белән ташып, нигә машинага салалар. Берничә гаилә шулай килеп утырган, безнең авылда алар төпләнеп калганнар. Алар менә шунда нәсел бар, монда яшиләр. Алар шушы таш кисәргә дип сөргәннәр дип сөйлиләр инде. Алар бит сөргәннәр, шуңа күрә монда калдылар дип әйтүчеләр хәзер дә бар инде. Гараж төзәргә таша китерделәр, кайтардылар. Карьердан үзебезнең. Хәзер шушы ята бит инде. Әти белән әти мен әйтәм, әйдә бу ташны иеп куйыйк әле. Шулай дип әйттем дә, эй кызым, алар бигрәк зурлар күтәреп булмый. Тора бу шулай. Әни ял көнне шыпырткына чыкты да ул ташны иде дә куйды. Әтигә ур булды, әни иеп куйды. Әни күтәрә ала, әти күтәрә алмый ул ташларны. Ул ташны борынгы мисырлылар һәм греклар сихрле дип исәпләгән. Аннан эшләнгән эшләнмәләрне патшалар, гаскәр башлыклары тагып йөргән. Карьер башлыгы Наил абый мондагы ятмалардагы ониксны тагып йөрүен, әмма аның магиясын белә булса кирәк. Юкка гына монда эшләгән кешеләрдән энергия ташып тормыйдыр. Известняк инде, ул менә чагыштырып караган вакытларда зур тарихлар белән мин үземчә уйлап йөрим. Бөтен илләрдә дә шушы известняктан, мрамордан, граниттан төзегән әйберләр бар да исән сакланган, баганалар булса да авып ята. Афинларда диләрдә. Шушы стройматериал исән. Бүтән стройматериал кая киткән ул? Ул хакта бер кем бер сүз әйтә алмый. Җире белән аның үзенчәлеге бармы? Аерылып торамы ул башкаларныкыннан? Җире белән безнең Юга Востокта гел шушы ташылдыр сөргән әйткән вакытта. Аның өстендә шевенкасы, астында менә шушы известняк. Ясалкынны үткәрме, полисты юл. Менә сез аны күрегез менә. Менә Тишекле. Bu dengiz tübü. Bu rakuşnik. Rakuşnik bu. Bunda rakuşkalar neler varsa da üstel kadar menip karasak, rakuşkalar var da görünürler bunda. Bunda pişke bilek iskeyten anıvalar yuvala. Asta indi kul bilen çıkargan vakitte çıkadır balıklar. Buna hatlı balıklar çıkar. Biz Океан tübünde. Bu океан tübünde bu. Bunda paludaragatsenli taş Onyx var. Onyx bunda köp. O kıymet duramı? Bu kıymet de beyteler ol bir köp kalitesi da tügül. Mene karıyız var. Kelip çıkar ol. Ana teyinde eskemine gel. Onyx tabar gayret eşeksiz. Onyx ol. Onu tabarga gına tügül. Özü şunda yata. Mene Onyx indi ol. Bu yuka. Onun var. Bik yuvan, bik motor yerleri kelip çıkar. Şu kırlarda. Mene polностью mene kotlan mene Onyx. Anırdan sonra. Onun nişik çıkarıp bulanansın? Beri balasın da indi. Motorlu yitırgan eyberler şuşlardan yasıylar. Onyx neydi? Jiberesiz? Yok, biz onu jeymeyiz. Onun biraz animasyon ediyoruz. Mene 60. yıllarda bunda geologik açıklık boyunca binanı koruyup. İş esmiyene yansın. Ben тоже hatırlayayım. 200 kişi işlegen. Mene şolay bulaştın onun. Hazır köpme? Hazır aytam 4-5 kişi işleyiz. Ana hiç nersede. Neçe hatlan kız işleydi mene? Bir hatırlaganda da bir 40 hatın kız işleydir yalda. Ol vakitte indi onlar işleyleri nerse ki? Şul kilgeçtin pişke tegar etken berin karşıları. Bunda bari kibetimiz, Ursanın kibeti.
Şundan balık alıp çıkıp balık bile asıylары. Әллә шунlardan алардың менә шу җирләр. Шу гадыйгына ризык ашагандыктан. Аларның яман җир белән җирләгәннәре юк. Монда ишнең кызыклыгы бетте бит. Дәрәҗәсе бетте. Барыбызга да күп акча кирәк, но эшләмичә кирәк. Менә без традицион рубрикабызны дәвам итеп, Кіребіз розыға. Розы деп аталған кибетке қарамында кіруге жазыла, кіші аптырамасын үшін нәрсе саталар нәрселер бар икәнлеге ашыктан ашып язып куелган. Уважаемый покупатель дегенler, битліклеріңізді һәм перчаткаларыңызны киіп кірігіз. Біз шушы кагыйдәләрне үтәп кіребіз. Біз алдашмыйбыз, біздің де маскаларыбыз бар, біздің күреп тұрасыз. Һәм менә монда язылган инде коронавирус это не навсегда, все прошло, пройдет, и это берегите себя и своих близких. Бик позитив. Хәләттә иң алгырәтләрдә нәрсә була? Халык аеруча күпләп ала торган ихтыяҗи әйберләр. Алай булгачлан без менә моннан ук башлыйбыз, димәк бу мунча керә торган мунчалалар. Димәк Киркәле халкы мунча кергә ярата дип әйтәбез. Бу резин аяк киемнәре, бу җәй көне бик актуаль аяк киемнәре, калушлар, калуш эшлекләре. Һәм монда инде без синең белән хәзер бераз гына ревизия ясыйк. Бу Киркәле халкының продукциясы мысы? Әйме? Biz мен әле күп малларда булганыбыз бар, җирле продукцияны очратканыбыз юк. Я шәһәрдән китерәләр, я башка авылдан. Катык 80 сум тора, 90 сумга нәрсә сатыладыр аз. Кызыл катыкмы? 70 сум тора сөт. Кырты күпме тора? 130 сум. Аның авырлыгы күпме? Ярты кило. Карбыз күпме? Килеп җитте. Арбуз 30 сум тора. Килосы. Кавын күпме тора? 55. Бауырсак кемнеке? Бауырсак Әлмәт дәриясы. 200 тәңкә һәм 120 тәңкәгә бар диләр. Ипи күпме тора апа? 28 сум тора. Кайсысы? Агымы, карасымы? Батон 29. Кайсын беренче булып кырып сибереп алып бетерәләр? Гилязовныкы. Һәрбер авылдашларыбыз банан бәяләрендә тикшерәбез. Сездә килосы күпме? Булар аганың тегенлегенә каралган суңа. Булар уценённый бананнар булар. Шишмәләр биредә адым сайын бер мусафир дога кылган урында тибеп чыккан Кыз шишмәсе, Салкын шишмә, авылның икенче башында Күкертле шишмә, Курайчы егет белән Су алучы кыз шишмәсе һәм башкалар. Барысының да үз тарихы, сулары да аерылып тора. Киркәле таулары белән генә түгел, шишмәләре белән дә дан тота. Без синең белән Ленар бүген ничәнче шишмәдән авыз итәбез инде? Киркәленең шишмәләре чынлап та санап бетергесез. Ул хәтта авылдагы шишмәләр саны белән генә түгел, җыр буенча да аңлап була. Менә хәзер чак кына элдермештәге шикелле тыңлап алыйк әле бу өлешен җырны. Киркәленең шишмәләре башка багаш. Ишеттегезме? Аның шишмәләре дип күплек санда җырлыйлар. Без исә хәзер минемчә моны иң матур шишмәләрдән берсе дип әйтеп тә булмый, чөнки монда һәр бу шишмәнең мәгънәсе аның матурлыгында һәм ничек дип шифалы суында гына дип әйтеп булмый. Нәкъ менә сәламәтләндерә торган үзлегендә бу шишмәгә килеп су алып китәләр дип сөйләделәр безгә. Авыручы кешеләр, хәтта менә псориаз белән авырый торган кешеләр дә килеп менә шушы шишмә суын фляжкалар белән алып китәләр, аңарда кыйналар һәм ул чынлап та сәламәтләндерә. Бу безнең сак кына саклык чаралары күрергә кирәк. Менә бу безнең шундый күкертле шишмә. Аның хәзер исе җәмәгать бик каты сизелә. Хәзер без аның суын татыйбыз. Исе сасыган күкәйнекне хәтерләтә. Тәмендә дә күкәй бар икән. Су да тәмле дип әйтеп булмый, ләкин бик нык сәламәтләндерә диләр. Киркәле авылына Казан ханлыгы алынганнан соң күчеп килүчеләр нигез салган дип фаразлыйлар. Монда яши башлаган беренче гаилә мөэмин карт гаиләсе булган диләр. Бу биек таулар халыкны золымнан да яклаган, талаудан да саклаган. Исеме каян килеп чыккан соң авылның? Тау исеменнәнме? Тауны ник алай атаганнар? Тарихчы Эльмира Гарифуллина моңа ачыклык кертүне кирәк тапты. Бездәге инешләрдә безнең елгадагына шушы кирке балыгы. Салкын сулар, әйе. Һәм менә мин әле кичкенә җанымда да хәтерлим, менә безнең туган абыйлар кирке балыгы тотып, безне кирке балыгы ашатканнарын. Безнең якта хәзер инде быелдан кирке балыгы үрчетәләр һәм күпләп сата башладылар. Ул әлегедә баягы менә шушы
сулык белән бәйле һәм безнең авылдан килеп чыгышы да атамасы шушы кирке балыгы белән бәйле. Без инде малай чагында шушы елгада кулыбызны шап-шап китереп тотайык. Былай түгел инде, нормальный бал тотайык. Аннарысын бит инде соңгы вакытта безнең суларыбыз пишранды. Пишранган суда йөрмәй яшәмәйбез. Аңа чиста су кирәк. Шушы суны, менә шушы ага торган суны без шуны ишәйек. Чиләк белән ташып, кыш көннәрендә дә, җәй көннәрендә дә шушма бит инде, монда аста шушма бар безнең инде. Ул бик чистая тоже. Анда пляж бар безнең. Ялтырап торган бөтен авылның яшьләре, малайлары пляжда ком эчендә яталар. Менә хәзер берсе дә калмады, бетте. Өске якта бездән 1-200 метр генә кызларыбыз юналар. Без аста шул пляжда яталар итеп. Димәк, хатын-кызлар аерым, ирләр аерым. Айрым. Анда караш, байтыш әйбер юк ул вакытта. Әбиләрдә керәләр, суны сез баран. Керәләр. Безнең якка килгән кеше шушы тауларга сокланмыйча калмый. Һәм чишмәләрен карагыз, Чылтырабага. Ял итәргә килгәч, Гөлшат Зайнашева сокланып шушы тауларга карап торгандыр. Һәм инде шушы Чылтырабаган чишмәләрнең суын ичкән. Һәм анарга күңеленә үзеннән-үзе шигъри юллар килгән. Илгиз Закиров та шушы якларга төбәкләргә килеп чыккач, аңа махсус мөрәҗәгать итүчеләр булган. Әлеге дә баягы безнең мен белүемчә, узак еллар буена монда колхоз рәисе булып торган Салимович Насыбуллин аңа мөрәҗәгать иткән, матур иттереп шушынарга язып булмасмы дип. Шулай итеп безнең Киркәле таулары җыры барлыкка килгән. Ул җырны бит күп кенә җырчылар, артистлар башкара. Аларның үзләренең бу авылга килгәне бармы соң? Безнең авылга килеп, аларның концерт куйганнары юк. Безнең авыл аша йөргәннәре бар. Менә Фидан Гафаровның безнең авыл аша узып Шигырьдә концерт куйды, концертына бардым. Киркәле тауларын җырын җырлады. Хозурланып узып карап киттем диде. Без бит инде беренче мәртәбә менә Киркәле клубында җырлаганнан соң бит менә Шайдар Галим җырлый башлады. Шуннан да безнең концертларда бер кайчан да бу җыр төшкәне булмады. Аның бит сүзләре шайма. Киркәле авылын чыккач, уңга киткән юллар бар ди. Дөрес тә менә авылны чыккач та безнең берсе Шигырь ягына, берсе шул җүте завод ягына китә торган юллар өчен дә төп сүздән алынып әйтелгән дип әйтәм. Киркәле бит инде, Киркәле авылы бит инде, таулары бит инде. Җырга бит инде салганнар матур иттереп, нигә начар түгел инде? Чишмәләр бик күп булып чыкты, Киркәледә мебель ясау бизнесына нигез салганнар. Җиһазларны олылар өчен ясау бер хәл, ә менә балалар өчен ясау монысы шактый четрекле эш икән. Җитмәсә, вак-вак детальләрне әзмәүрдәй җегетләр җыя торганда булса. Ин авырлыгы детскилар ясарга инде шул. Вак тияк детальләр бик күп иде. Бар мәшәкатьле балалар өчен нитеп ясыйсың инде. Детскиларга заказлар күп киләме? Килә, нямда авыр эшләргә шуның өчен. Булгалый? Ни? Һәрбер хуҗалык үзенең иелендә собственность язган бар дисәң, шуны алып барабыз. Авыл җирлеге башлыгы Галия апа Шириязданова кебекләр турында ут дисәң дә аз булыр. Утның уты ул. Көне буе безгә Киркәленең иң урыннарында күрсәтеп йөрде. Кайтуга өстәлгә бәлешен дә чыгарып куйды. Әле безне шаккатырмаган сыман, абзардагы бура кадәр сыерын да шыжылдатып саварга өлгерде. Беренче мәртәбә сыер саварга мин үземнең туган өемдә, үземнең әнкәем яшьлегенә чирләп китте. Шунлыктан мин карамакта 4 туганым һәм әти калды. 11 яшь тулмаган әле. Сыершлай кышкыны бузаулагач әти, әйдә инде кызым ди чыгып карый әле ди, булырмы икән ди. Аякларын шай бәйләп бирде инде, үзеңнең саклар өчен дип. Шай көчем җитмәй, елый шай сыер саварга да өйрәндем, шулай ипи салырга да өйрәндем. Һәм шушы бала чактан белгән һөнәрләрем әлхәмдүлилләһ шөкер килен булып төшкәчле, икенче көнне сыер саварга чыгып киттем, сирәгемне күтәреп. Игемер буе сыер саварып китү күрдем үзем менә. Йолдызкаем да дим, инде җаным да дим, алар минем дуслар. Кайсына Машка дим, кайсына Дашка дим ана. Әйтәм торам да. Исән сау кичкерәндә, исән сау тордыгызмы?
Исән сойыкладыгызмы, без исән сау дип сөйләшәм. Бисмиллахны әйтәм, Аллаһ шуны тыңлап торалар. Торыгыз инде хәзер дин яткан булсалар, тора башлар үзләренчә. Сез алар белән гаеп нинди телдә сөйләшәсез? Татарча сөйләшәм. Русча юк инде. Алар татарча. Минем бер рус сыерым бар иде. Машка. Рустанап кайткан идек. Көтүгә барам, Машка. И шул кино Машка, и көтүгә барганда Машка диде. Инде кайтканда Машка дип кычкырам сәвиттән. Теге бия кабырлык карагайны. Йөгерә машина белән кайтайым. Ире Машка дисәм. Ул бит мал ирене, менә этләргә иреткән кебек. Алмасы кушаматлы сыерыбызда татарча аңлыйдымы? Аңлый тора аңлады. Безнең монда күбесе менә бар 5-6 сыер тутучылар. Шушы минем сөткәйләрем, балакайларым дип торалар инде бетерсә. Галия апа мондагы халыкны 5 бармагы шикелле белә. Нәрсәгә куллары ятканында, холык табигатендә. Иң мөһиме, без бер йодрык кебек эшлибез һәм яшибез биредә диде ул. Кәле халкы турында тулайым алганда уңган халык, булда торган халык. Башка авылларда караганда әйтәм бит, мал туарына асырыйлар, пешән нидән әзерлиләр халык. Һәрберсе үзенчә яшәргә тырыша, берсе дә 5 соты бәрәңге белән генә калырга тырышмый. Бәләкәй генә күчтәнәш, бездән сезгә. Яласы тавыз итегез. Киркәле авылы кайда дип җырлаганнарын ишетсәк, без хәзер бездә, күңелебездә дип җавап бирә алабыз. Киркәле безне нәрсәгә өйрәтте? Шүплектән алып кайткан әйбернең дә кадере булуына сокландык. Киркәле тауына менеп төшеп йөрүнең йөрәккә сихәте барлыгын ачыкладык. Балыкның ташта да яши алуын белдек. Ял итүнең хатын-кызлар белән ир-атлар өчен аерым ысуллары барлыгына төшендек. Ихтыяҗ туса, татар телен мал туарның да үзләштерә алуына шаккаттык. Сез безне нәрсәгә өйрәтергә телисез? Һәм кая чакырасыз? Комментарийларда языгыз. Безнең тәгәрмәч тәгәрәвен дәвам итә.